Информат бугат үзәгендә Казан Идел-Буй федераль университетының Габдулла Тукай исемендәге татаристик һәм тюркология югары мәктәбе вәкилләре әлеге мәктәптә уза торган зур фәнни чаралар турында сөйли. Безнең спикерлар Әлфия Юсупова, Казан федераль университетының гомуми тел Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе директоры, профессор Эльвира Динмөхәммәтова, Казан федераль университетының гомуми тел белеме һәм тюркология кафедрасы доценты, Рушания Нурмөхәммәтова, университетның гомуми тел белеме һәм тюркология кафедрасы доценты. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде Әлфия ханым беренче сүзне сезгә бирәбез. Менә бу чаралар турында сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Безнең Габдулла Тукай исемендәге тюркология, татаристик һәм тюркология югары мәктәбендә һәр вакыттагыча укыту эшләре, фәнни эшләр гөрләп бара. Менә бүген дә без зур чараларга әзерләнәбез. Ләкин бу чаралар турында сөйли башлаганчы мин сезгә үзебездә дөнья күргән иң соңгы фәнни китапларыбызны күрсәтеп китәргә телим һәм тагын берничә көн тәртибендә булган эш турында әйтеп үтәсем килә. Инде без быел 17нче ел планында 3нче томын чыгардык. Менә шундый матур сүзлегебезнең ул татар теленең этно мәдәният сүзлеге дип атала. Бу сүзлектә кешене характерлы торган сыйфатларга багышланган сүзләргә аңлатма бирелә, аларның татар менталитетындагы урыны күрсәтелә һәм сүзлек тулысынча инглиз теленә тәрҗемә ителгән. Шулай ук ел ахырында безнең мактанычыбыз булган Татарика журналының 9нчы саны дөнья күрде. Бу журнал турында журналистларда мәгълүмат бар. Журнал татар теле, әдәбияты, мәдәнияте тарихына караган мәкаләләрне бастыра, халыкара каталогка кертелгән, Ринс каталогына кертелгән. Һәм журналның редколлегиясе бик кызыклы. Монда дөньяның төрле почмакларында яшәп, фән өлкәсендә зур уңышларга ирешкән милләттәшләребез бу журнал редколлегиясендә һәм журнал авторлары да Татарстан галимнәре, Россия галимнәре һәм чит ил галимнәре. Шулай ук без яшь буын белән эшебезне, актив эшебезне дәвам итәбез. 31 март көнне алдан әйтеп куян, бездә зур олимпиада. Бу олимпиадада татар теле, рус теле, чит телләр, рус әдәбияты, сәнгать юнәлешендә 9-11 сыйныф укучылары әлеге фәннәр буенча көч сынашачаклар. Шулай ук яңа программалар, яңа уку елына әзерлек бара. Бүгенге көндә безнең абитуриентлар базасында 100дән артык бала киләчәктә яңа уку елында татар филологиясе буенча белем алырга теләкләре барлыгын белдерәләр. Һәм журналистлар игътибарына әйтеп үтәсем килә, яңа уку елында без педагог белем юнәлешендә татар теле, әдәбият, инглиз теле, татар теле, әдәбият, төрек теле программаларына кабул итәчәкбез. Филология юнәлешендә татар теле, әдәбияты, журналистика юнәлешенә студентлар кабул итәбез. Бюджет урыннары да шактый. Педагог белем бирүдә 25 бюджет урыны, филологиядә 16 бюджет урыны бар. Моннан кала безнең магистратурада төрле кызыклы программаларыбыз бар. Ул татар теле, әдәбияты, заманча теориялар, технологиялар. Педагог белем юнәлешендә, әдәбият, филология юнәлешендә безнең башка вуз студентларында тарта торган һәм үзебезнең студентларның да бик теләп укый торган программалар ул мәдәният ара багланышларда төрки телләр дип атала. Һәм быел яңа әдәбият кафедрасы яңа программа тәкъдим итте. Ул әдәбият һәм мәдәният дип атала торган читтән торып уку программасы. Менә шундый эшләр белән кайнап яшәгән тормышта иртәгә тагын бер зур чара үткәрелә. Ул халыкара семинар. Бу семинар туган телләрне укытуга багышлана. Семинарны оештыручылар арасында без генә түгел, башка вуз, башка ил югары уку йортлары да бар. Бу турыда минем коллегаларым киңрәк тукталыр. Һәм инде безнең шулай ук берсе көнгә 21 февраль көнне халыкара туган телләр көнендә инде 9нчы тапкыр мәктәп балалар, студентлар өчен фәнни конференция үткәрелә. Бездә бу турыда да без бүген киңрәк тукталырбыз. Һәм инде менә бу чаралар турында сөйләргә, әйдәгез конференциядан башлыйк. Рушания ханым, сезгә сүз. Рәхмәт итегез. Әлфия Шәүкәтовна инде әйтеп китте. Безнең бу конференция 9нчы тапкыр үткәрелә һәм конференция төрки лингвокультурология, проблемалар һәм перспективалар дип атала. Башта без бу конференцияне 2010 елда татар лингвокультурологиясе проблемаларына багышлап үткәрә башлаган идек. Бер 3 ел ул безнең республика статусында булды. Аннары чит төбәкләрдән укучылар килә башлаган.
башлагач, без аны бөтен Россия күләмендә үткәрә башладык һәм менә 16 елдан чит илдәге студентлар, укучылар катнашырга теләк белдергәч, без аны инде менә 3нче ел быел 3нче тапкыр без аны халыкара статуста үткәрәбез. Һәр конференция инде программадан башлана, менә быелгы программаны да алып килдем. Безнең катнашучыларның географиясе бик киң. Ул Россиянең төрле төбәкләреннән, Татарстанның төрле районнарыннан тыш безгә Казахстаннан, Төркиядән, хәтта кайбер елларны Нигериядән дә мәкаләләр җибәреп катнашучылар булды. Быелгы катнашучыларның саны 200 тирәсендә, кайбер елны 200дән күбрәк тә булды. Хәтта ул беренче елны ук без 160 укучыны каршы алып, аларның чыгышларын тыңладык. Быел безнең бераз кимрәк әлбәттә 110 тирәсе катнашучы үзләренең материалларын җибәрделәр. Конференциянең максаты яшьләрне фәнни эшкә тарту иде. Без моны бик уңышлы бара дип уйлыйбыз. Конференциядә укучылар, студентлар, магистрантлар, аспирантлар катнаша һәм һәр елны ул безнең бик күңелле үтә. Төрле чаралар белән, кайбер елларда мәдәни чаралар да оештырдык, театрлар белән дә туган тел көненә багышлап үткәрелгәч, без бу көннәрне төрле телләрдә туган телгә багышланган шигырьләр тыңлыйбыз, җырлар тыңлыйбыз. Гомумән безнең бу конференциядән бик күңелләре булып кайтып китәләр. Һәр елны җыентык чыга, без аны монда алып килеп тормадык инде, һәрбер елның җыентыгы шактый саллы булып дөнья күрә. Рәхмәт, һәм инде семинар турында да кыскача гына. Иртәгә, ягъни 20 февраль көнне без икенче тапкыр телләргә өйрәтү методикасын камилләштерү, алдынгы тәҗрибәләр белән уртаклашу мәйданчыгы дип аталган семинар үткәрәбез. Семинар онлайн режимда үтә. Бу әйткәнемчә икенче семинар, чөнки үткән ел без Казахстанның Лев Гумилев исемендәге Евразия милли университеты белән башланган тәҗрибәбезне быел тагын дәвам итәргә уйладык. Бездә үткән елдагы кебек үк Измир университеты галимнәре, Башкортстанның Мифтахетдин Ахмулла исемендәге педагогика университеты галимнәре әлеге семинарда катнашырга үзләренең теләкләрен белдерделәр. Безгә Чуашстанның Ульянов исемендәге Чуаш дәүләт университеты галимнәре дә үзләренең темаларын, тәкъдимнәрен җибәрделәр. Семинар әйткәнемчә онлайн режимда була. Катнашырга теләк белдерүчеләр арасында 100дән артык кеше, дөресрәк әйтсәк 109 заявка дип инде тәкъдим килде безгә. Һәм әлеге галимнәр үзләренең чыгышларын мәкалә рәвешендә дә тәкъдим иттеләр. Соңрак семинар үткәннән соң анда чыгышлар, сорауларга җаваплар һәм күтәрелгән мәсьәләләргә мөмкин булган кадәр фикер алышулар, сорауларга җаваплар табылганнан соң һичшиксез семинарның да җыентыгы басылып чыгачак. Семинар халыкара семинар, шунлыктан Шания ханым әйткән кебек, лингвокультурология багышланган конференциядәгечә бездә дә Төркиядән, Казахстаннан һичшиксез бик күп катнашучылар бар, Германиядән катнашучыларыбыз бар, Россия регионнарыннан бу нигездә Татарстан һәм андагы шәһәрләр, Алабуга, Түбән Кама, Ярчаллы шәһәреннән катнашырга теләк белдерүче галимнәр һәм мәктәп укытучылары, шулай ук Мәскәүдән, Белгородтан педагоглар үзләренең темаларын җибәрделәр. Алар да семинарда катнашачаклар. Семинарыбыз сәгать 11дән сәгать 2гә кадәр үтәчәк. Университетта бу 219-нчы аудиториядә безнең ФМК җирлегендә үтәчәк. Һәм безгә Казахстан тоташачак, Измир тоташачак һәм Чуашстан белән һичшиксез Башкортстан турыдан-туры элемтәдә булачак. Башка чыгыш ясаучылар һәм теләк белдерүчеләр һичшиксез Skype аша онлайн режимда семинарда булачаклар дип өмет итәбез, көтәбез.
Рәхмәт, хәзер инде журналистларның сорауларына күчик. Рәхим итегез, сорауларыгыз булса. Әйдәгез. Татар теле әдәбият һәм татар журналистика. Ул нәрсә аңлата? Татар журналистиканың хәзер аерым әзерләнәләрме? Biz indi bu yıl 3-нче тапкыр шундый группа туплыйбыз. Журналистика факультеты бүлеге белән параллель. Журналистика бүлегендә татар журналистикасында студентлар бар, алар укыйлар, ләкин параллель буларак без татар теле әдәбияты журналистика димәк, монда ике белгечлек алып чыгалар бу студентлар. Һәм татар теле әдәбияты һәм журналистикадан белем алалар. Анда әйткәннәр, бу елдан татар журналистикасының бюджеты Ул бездәге ансын мин әйтәм татар журналистикасы буенча, ләкин безнең менә шу филология юнәлешенә 15 урын бар журналистика белән бәйле группага. Әйе. Рәхмәт, тагын сораулар. Әйе, мөмкин. Татар теле вазгыяты чыкканда барысы да бер телдән начар методика белән татар теле дәреслекләрен язу КФУ галимнәренә җилкәсендә булды. КФУның тел галимнәре бу хезмәтләр уңышсыз булды дип нәтиҗә ясады. Biz bu мәсьәләдә шулай ук сөйләштек, әмма ләкин һәрхәлдә мин үзем методист түгел, ләкин методист коллегалар белән сөйләшкәндә һәм галим буларак та шундый фикердә торам, методика ул фән. Ул фәнне ничек бирү укытучыдан тора. Методика начар дигән әйбер белән мин килешмим. Менә чөнки үзегез дә беләсез, без дә беләбез, бер класста шул ук дәрестә утырып, шул укытучыны тыңлап бик яхшы өйрәнгән укучы да була, һәм бөтенләй белмичә чыкканда укучы да була. Шуңа күрә монда беренчедән әлбәттә укытучының үзенең фәнне белән кызыктыра белүе, үзенең фәнен тиешле дәрәҗәдә бирә белү, һәм икенче яктан әлбәттә баланың да кызыксынуы, аның да татар телен өйрәнергә теләве. Мәсәлән, дәреслекләрен сезгә бирелгән сүзләргә дөресме? Безгә әлегә рәсми рәвештә ул дәресләрне безгә биргәннәре юк. Әмма без эшләй алар белән бергә эшләргә без каршы түгел. Димәк, сез аерым дәресләр түгел, шушы сәламнәр. Без бер шундый зур төркем төзеп, төрле методикаларның иң яхшы якларын гына үзенә алып, заманча дәресләр эшләргә теләге без бар. Әмма ләкин әле рәсми заказ булганы юк. Менә бу семинарларның, бу конференцияларның нинди дә булса практика әһәмияте булачакмы? Менә анда кабул ителгән документлар тәкъдим ителәчәкме алга таба менә шу методиканы камилләштерү юнәлешендә һәм башка юнәлешләрдә бүгенге көндә? Әлбәттә, безнең беренче семинар үткән ел 22 февральдә үткән беренче семинарның да нәтиҗәлелеге бар дип әйтәсем килә. Чөнки Казах коллегаларыбыз яисә чит телләр өйрәтүче, шул ук Төркия галимнәре, Германия галимнәре белән сөйләшкән шушы онлайн семинардан соң безнең уртак макаләләр, фәнни методиканы камилләштерү юнәлешендәге уртак макаләләр, Scopus макаләләре, Web Science макаләләре басылып чыкты. Алга таба конференцияләрдә без катнашабыз. Казакъстанда магистратурада белем алучы магистрантлар, студентлар дип әйтгәндә, алар безгә стажировкага, белем алырга, белемнәрен ныгытырга, чагыштырып өйрәнүгә киләләр. Уртак фикер алышулар һәр даим дәвам итә. Бу онлайн семинар вакытында без шушы бергә уйлап уртак вариантларга килгән нәтиҗәләрне дә чыгарырга өметләнәбез. Докладларда ул чагылыш та таба. Чөнки бер секция безнең соңгы секция без мәсәлән нәкъ менә яңа технологияләрне файдалануга юнәлтелгән һәм анда чагыштырма форматта төрле телләрне өйрәтүгә бәйле чыгышлар булачак. Һәм алга таба инде алар макаләләр булып дөнья күрәчәк һәм гамәли якта да менә сез әйткәнчә яңа дәреслекләр файдаланган төзегәндә дә яңа методларны кулланган вакытта һичшиксез аларны да эшсез калдырмаячакбыз дип өметләнәбез. Рәхмәт. Әйе, мөмкин. Эмиль Фаттахов заманында татар стипендиялар түлейді. Яңа министр вакытында саклана ул стипендиялар?
Кайсы нинди стипендиялар турында сүз бар икән Гөлназ? Ул теге 15 мең алып укый торган студентларның ул стипендиялар саклана, әйе, ул бит инде программага кергән студент бары тик үзе бу стипендияны расларга тиеш, укуы белән. Әгәр дә эшләр алса, әлбәттә ул стипендияны төшеп ала. КФУ белән Минобр арасындагы килешү. Әйе, саклана, ул стипендия дәвам итә. Сораулар тагын бармы? Минем тагын бер. Филологиясына ничә урын бар? Димәк, татар теле педобразование юнәлешендә, татар теле әдәбияты, без инде анда инглиз теле, төрек теле алабыз, 2 тел, анда 25 урын, татар теле әдәбияты, журналистикада 16 урын. Моннан кала, әйткәнемчә, магистратурага, тюркология, мәдәният ара багланышларда, төрки телләрдә, минемчә 9 урын. Быелга татар теле әдәбияты, заманча теория технологияләрдә 10 урын, читтән торып әдәбият һәм мәдәнияттә 12 урын. Бюджет урыннары барысы да. Һәм минем менә бер сорау, конференциягез төрки лингвокультурологияга багышлана һәм менә әйтеп китте Рошания ханым да иң беренче оештырганда ул татар лингвокультурологиясына багышланган, татар теле белеменә. Бәлки бүгенге көндә менә татар теле белән вазгыятны исәптә тотып, аны кире менә бу гомумиләштерүдән аерып, киресенчә аерым зур игътибар биреп менә төрки татар теленә генә багышланган чара оештырасыз килмиме сезнең? Бу очракта менә булай гомумиләштерү кирәкме? Бу бик кызык тәкъдим, әлбәттә. Әмма без төрки халыклар аерым түгел, проблемаларны уртага салып сөйләшсәк, уңышлырактыр, чөнки мин әйттем бит, яшьләрне шушы проблемаларга тарту, чөнки безнең татар телендә булган проблемалар, алар бүтән төрки телләрдә дә бар бит, башка төрки телләрдә дә очрарга мөмкин. Һәм без шул максаттан берләштергән идек моны. Чөнки шуннан да яшьләрнең шундый мәсьәләләргә игътибары арту, ул бик кызыклы. Менә безнең быел гына конференциядә катнашырга Якутиядән хәзер саны дөрес әйтим инде 13 кеше материалын җибәрде. Бу шулай ук ниндидер нәтиҗәләр чыгарырга мөмкинлек бирә. Казакъстаннан 7 заявка бар, безнең тәкъдим бар. Шуңа күрә төрки телле балаларның шушы юнәлешкә тартылуы ул начар түгел дип уйлыйм. Сезнең тәкъдим шулай ук кызыклы, әлбәттә. Алга таба менә татаристика факультетында үлегендә нинди фәнни чаралар тагын көтелә татар теленә багышланган? Журналистлар яктыртырлык шуннан да. Журналистлар яктыртырлык зур чаралар Алла бирсә апрель айында булачак тагын. Бик зур конференция оештырылырга уйлыйбыз, инде мәгълүмати хатларны тараттык. Бу конференция Дөнья күләм тюркология һәм Казан университеты дип атала. Бу конференциянең төп максаты үзебездә эшләп киткән галимнәребезне искә алу. Быел 2018 елда зур галимнәребезнең юбилей еллары. Мәсәлән, Хатип Усманның тууына 110 ел, Алмазия Хаҗиевна Нуриевага 90 ел, шулай ук мәсәлән Мирфатык Зәкиевичка 90 яшь. Безнең остазыбыз Флора Садриевна Софиуллинага исән булса 80 яшь булыр иде, аның 80 еллыгы май аенда. Һәм шулай ук мәсәлән Талгат Нәбишкә 80 яшь, Рузаля Юсуповка 80 яшь. Менә шушы барлык остазларыбызның юбилейларын хөрмәтенә әлеге конференцияны оештырырга уйладык. Әлбәттә, анда татар теленең, төрки телләренең бик күп аспектлары карала, ләкин мин санаган һәм башка юбилейлары булган галимнәргә аерым докладлар, аерым секциялар оештырылачак. Һәм тагын бер бик кызыклы тәкъдим белән безгә Төркиянең Коnya шәһәрендә Сәлҗүк университеты чыкты. Шул ук вакытта параллель икенче конференция, ул конференциянең исеме Төрки тарих, сәнгать һәм фольклор дип атала. Бу конференциядә икенче Сәлҗүк университеты белән уртактан булачак. Монда да татарның тарихына, сәнгатенә, фольклорына караган докладлар белән татар галимнәре актив катнашыр дигән өметтә калабыз. Бу конференция Габдулла Тукай туган көне көннәренә махсус куйдык, килгән кунаклар республикабызда булган төрле чараларда катнашсын дип, һәм әле яңа гына менә килгәндә почтага хат килде. Шул ук көннәрдә Гаяз Исхакыйның да юбилей конференциялары булачак. Димәк, бу 25, 26, 27, 28 апрельнең соңгы көннәре татар тормышында бик зур вакыйгаларга бай булыр дип өметләнәбез.
Рәхмәт. Әйе. Казанда 4-нче Төркия яшьләр фестивале ачылды бugün Советтагы чара. Менә шул яшьләрне, Россиянең 17 төбәгеннән килгән яшьләрне шаһарда күзәтмисез шул конференциягә или экскурсия кебек кенә. Кайсы конференцияга? 21 культуралы. Иртәгә үз утырган. Это семинар. Иртәгә семинар, фәнни семинар анда. Ләкин безнең хәбәребез булмады. Ул яшьләрнең бу форум турында хәбәребез булса, без аларга әйткән булырдык әлбәттә. Хәбәребез булмады. Менә алар хәзер Казанда, Төркия яшьләр Казанга бүген җыелдылар, бүген башланды гына, әле берничә көн дәвам итәчәк, атна ахырына кадәр. Әгәр дә киләләр икән, без аларны рәхәтләнеп каршылабыз, үзебезнең чараларда катнаштырабыз. Тагын бармы сораулар? Сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Зур рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Кирәк булса программалар бирә алабыз. Программаларда